Исәнмесіз эфирда яңалыклар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбір темалар турында. Шол ишік оларында Хоманда Қор 49-15 йортында яшаучылар ишік оларын сыйфатсыз чистартуға зорлана. Бурышыңны түлә, яисә мал-мүлкәтсез қоласын. Йор шолыда дәүләт автоинспекциясы һәм суд приставлары хезмәткәрләренең уртак рейды узды. Йор шоллы педагогика университетында студентлар өчен гадәти булмаган акция әзерләгәннәр. Нинди? Шоллы ишік оларында Хоманда Қор біздің редакцияға 49-15 йортында яшаучылар мөрәҗәгать итте. Олар ишік оларын сыйфатсыз чистартуға зорлана. Шәһәрдәшләребез сүзләренчә, юллардагы қор буткасыннан һәм чокырлардан кешеләр генә түгел, машиналар да интегә. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 49-15 йорты ишек алды қор белән тулган. Ул пычрак қор буткасына әйләнә. Бу һәм барлыкка килгән чокырлар юлларда йөрүне катлаулы хәлгә китерә. Шәһәрдәшләр бузлавыктан һәм ишек алларындагы пычрактан зарлана. Очень скользко. Можно упасть. Тем более вот я еле хожу. Мне никак не пройти. Тяжело. И очень много снега, очень много гололеда. Вот. И долго не убирается. Долго не убирается. Надоело уже это все. Безобразие. Ну, пешеходы, сами видите уже, какой грязный у нас пешеход. Вот. У нас же правильно всегда. Раньше такого же не было. У нас всегда чистый отбор был, чистый был. В этом году вот такие ситуации у нас. Были годы, когда у нас идеально чистилась и тротуар, и дорога. 49-15 йорты карамагында булган идарәче компанияда юлларны җыештыру халыкның үзләре аркасында сузыла дип аңлаттылар. Күпләр машиналарын ишек алдында калдыра һәм ишек алды җыештыручыларының үтенечләрен санга сукмый. Коммуналь хезмәткәрләр кар яуганнан соң өй тирәсендәге юлны чистартырга күп тапкырлар тырышып караган. Сегодня мы в очередной раз разместили информацию на информационных досках о том, что завтра будет там работать 2 единицы техники с просьбой убрать автомашины. Инде иртәгә үк ишек алды җыештыручыларга ярдәм киләчәк. Кар чистартуда коммуналь хезмәткәрләр күрше комплекслардан өстәмә ярдәм алачак. Шулай ук урында техника эшләячәк. Әлбәттә, биредә яшәүчеләр үз автомобильләрен ишек алдыннан алсалар гына техника карны чистарта алачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бурышыңны түлә, яисә мал-мүлкәтсез қоласын. Йор шолыда дәүләт автоинспекциясы һәм суд приставлары хезмәткәрләренең уртак рейды узды. Чараның максаты солымнар һәм штрафлар буенча бурычлары булган гражданнарны ачыклау һәм җаваплылыкка тарту. Лилия Гатина әлеге теманы дәвам итәчәк. Уртак рейд Тынычлык проспектында узды. Монда хәрәкәт күп. Бурычларны суд приставлары дәүләт автоинспекциясе белән берлектә юл приставы махсус приборы ярдәмендә ачыклый. Ул узып баручы машиналарның номерларын укый һәм автомобиль хуҗасының нинди дә булса бурычлары бармы, юкмы икәнен билгели торган камера. А ранее у вас какие-то проблемы были? Нет. Нет. Ну вот ваше предположение сейчас. Не могу сказать. На сайтах госуслуги все оплачено, нету ничего. Ну, то есть не нарушаете. А часто приходят вам штрафы? Ну, обычно по трассе только, а так нет. Кайберәүләрнең бернинди дә проблемалары булмаса, икенчеләрнең түләмәгән штрафлары ачыкланды. Максим руль артында 20 елдан артык йөри. Шаулылы сүзләренчә, элегрәк бернинди проблемалар да булмаган. Базада түләнмәгән 3 штраф чыгу сәбәбен ул аңламый. Часто нарушаете? Нет. А в связи с чем связана вот неуплата штрафов? Ну, бывает, программа не работает, не видишь, какие-то не видишь штраф. Вот там получилось так, что потерянные штрафы, видимо, были, не прошли по программке, и все. Но сейчас вы готовы оплатить их? Да, конечно. Сейчас вот этот вопрос решаем, ждем. Түләнмәгән бурычлары булган очракта гражданин бурычын дәүләт хезмәтләре порталы аша түли ала. Югыйсә транспорт чарасына арест алына яки тартып алынырга тиеш булачак. В случае имеющейся неоплаченной задолженности гражданин может оплатить долг, к примеру, через портал госуслуг. В случае неуплаты долга его транспортное средство подлежит аресту или изъятию. Мы напоминаем гражданам о необходимости своевременной оплаты задолженности. Проверьте себя и оплатить вы можете на официальном сайте Главного управления Федеральной службы судебных приставов по Республике Татарстан. Бүген рейд барышында автомобиль хуҗалары машинасыз калмады. Алар бурычларын урында түләде. Мондый профилактик рейдлар алга табада дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр, кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Бүген илнең барлык студентлары да бәйрәм итә. Яр-Чаллы педагогика университетында студентлар өчен гадәти булмаган акция әзерләгәннәр. Шулай итеп, кышкы сессия вакытында имтиханнар һәм зачетларны яхшы тапшыручылар күңелле бонус ала. Нинди? Бу хакта хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләр. Бүген кунакларны университет ашханәсендә каравай белән каршы алдылар. Кышкы сессия вакытында яхшы билгеләр алучы студентлар зачет кенәгәсен күрсәтеп, һәрберсе тәмле пирожкилардан бушлай авыз итә алды. Әлбәттә, барлык Татьяналарны да кутладылар һәм студентлар университетта узган якты мизгелләре турында сөйләделәр. Студент булу бик шәп, чөнки син беркайчан да бер урында утырмыйсың. Бездә бик күп кызыклы әйберләр бар. Ул КВН, фәнни түгәрәкләр, сәхнәдә чыгыш ясыйбыз һәм башка бик күп тамашалар үтә. Студент ул укы турында гына түгел. Менә мин төрле мероприятияларда, проектларда бик актив булып катнашырга тырышам. Мин уйлыйм, минем студент елларым хәтеремдә, исемдә калыр. Россия студентлар көнендә университет базасында игелек үзәк коворкинг киңлек ачылу күренекле вакыйгаларның берсе булды. Хәзер Чаллы педагогика университетының игелек бүләгит ирекле берләшмәсендә социаль яшьләр инициативаларын гамәлгә ашыру өчен үз зонасы барлыкка килде. Доброцентр – это бесплатная франшиза федерального масштаба. Любой студент и любой житель нашего города может прийти со своей инициативой, и мы поможем ему создать свой социальный проект и его реализовать. Бәйрәм чарасы студентлар иҗат берләшмәләренең номерлары һәм университетның иң яхшы студентларын хөрмәтләү тантанасы белән дәвам итте. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Чистота первозданной природы, целительный воздух, спокойствие леса, Камское море, санаторий Шифалы-Су и Жминводы в Татарстане, Ижовские минеральные воды, лечение, отдых совсем рядом. Для всей семьи на все времена. В РБТ кибернеделя и рассрочка на 2 года на все. Смарт-телевизор Икон с диагональю 81 сантиметр всего за 8990 рублей. В РБТ кибернеделя.